Мен де фикерләрем бетте. Мен менә урын калмагандыр әле дип уйлаган идем шуңа күрә. Ну нәрсә әйтәсе килә, бераз нитеп инде тамамлап нәрсәм инде резюме дип әйтәләр. Әле бик яхшы җыр, Әллүки дигән Габдулла Тукай сүзендә бар инде. Анда бит инде урысча мин укыдым инде тәрҗемәсен. Якташ ди, бу нинди моң ди. Габдулла Тукай шигыры беләсездер инде анда. Мин бакчаның бер читендә утырган идем ди, анда ди бик шундый моңлы бер нәрсә яңгырады ди, мин аны ди, ул ди безнең гасырлар буенча нәрсә кичергән халкыбыз хакында шул искә төште ди, авырлыклар кичергәнне безнең халкыбыз, шул сөрелгән халкыбыз шул ди искә килде, нәрсә ди, мин сунас килдем дә. Кардаш, бу нинди моң булды инде ди, ул миңа әйтте ди, Әллүки ди. Шул Әллүкине мин уйлап торам, менә шул Әллүкине куйыр инде, мәсәлән, моңын, шул Әллүки моңын, җырын. Шуннан соң инде сөйләрик шуны. Менә мин әйтәсе килә, хәзер менә максат та юк инде, менә матурлап видеолар төшерергә. Инде бүтән милләт булса, менә мин сезгә күрсәтәм хәзер. Әби белән бабай чәй эчеп утыралар, шуны тиз генә күрсәтергә уйладым. Шунысы яхшы ичмасам, менә шуны, мәсәлән, җырны куясың, татар җырын. Бер дә әйтмиләр, Аллага шөкер, теге нарушение авторских прав дип, кайсылары бар инде килеп чыга. Менә урыс телендә миңа әйтәләр, ник син урысча куймыйсың? Син урыска каршымы әллә? Урысны яратмыйсыңмы? Бер вакытта миңа хатта теге реклам ясарга кирәк. Кибет мөдире миңа әйтә, ничек нитергә? Мен әйтәм, татар җырын чакырабыз да җырчысын. Ул башкара бер матур җырны. Вирусный реклама шикелле ул атала, шулай тарала. Урысча да кирәк, урысча да. Мен әйтәм, урысча карамыйлар беренчедән. Исләр китми. Икенчедән, урыс телендә җыр яңгыраса, нарушение авторских прав дип тотыналар. Инде хатта әйтәсе килә, мин монда бәйрәмләрдә инде бу игътибарсыз калдырды урыс җырларын дип, миңа гаип якмаслар дип, мин аларны тырышам инде урыс җырларында язып алырга. Соңыдан инде халык җырлары, хатта халык җырлары. Шунда ни килә, нарушение авторских прав дип. Инде халык җыры инде ул, халык бит. Бездә бит халык вәкиле, мәсәлән. Менә ничә җырчы Татарстан шикләрендә, мәсәлән, шикләнгән Татарстан белән җырчылар шундый атаклы, сәләтле, татар тик 25% ни барысы Татарстанда яши. Калган нәрсә булды? Ник алар менә без аларның исемләрен ишетмибез, танылган адәм дип уйламыйбыз. Татарстанда менә музыка белән шөгыльләнгән кешеләр, җырчылар, алар танылган адәм булып чыгалар инде. Калганнары, кызганычка каршы, кайдадыр менә шулай. Хатта менә әйтәсе килә, Советлар Союзында безгә бер сүз әйтмиләр, шул теге Чингис Айтматовның әнисе татар дип. Ник яшереп тордылар бездән? Инде теге ахыргы елларында гына ул килгән Казан ягына, әнисенең ул Германиягә җыйналганмы операциягә дип, шунда инде хатта ни әнисенең зиратына килергә тырышкан инде шул. Шунда безгә имеш хәбәр иттеләр, менә ул әнисе татар икән дип. Күрдегез менә ничек яшереп бездән күп шундый нәрсәләрне инде, мәгълүматны яшереп тордылар. Безнең ничә кеше, хатта миннән теге кайсы артистларында, мәсәлән, әйтмиләр, милләте нинди икән дип. Ну инде мен инде бу хакта инде бүтән
чыгарышларда сөйләрмен. Хәзер инде дәвам итәсем килә. Күрдегезме, Татарстанлар безнең авылга килеп гел мактыйлар, безнең ди туган ягыбыз матур, шундый хатта менә шул сыерларны да сөйлиләр, сөт күп бирә, бездә яркылар, уңышлы бик эшләребез буладыр, безнең районны газетта шундый татарча телендә чыккан ди, хатта безне мактап язалар дип. Без инде мактаналар инде дип уйлыйдыр үзеп эштән генә. Чөнки беләсезме, әгәр дә бик яхшы шулай яшәү булса, ник сез бу якка килдегез дип ишебездән уйлап куядыр кысаларны. Менә инде хәзер еллар узгач, инде без аңлый башладык инде сәбәбе нәрсәдә икән. Алла шундый сәбәбе шундый булган икән, җәмәгать. Менә бу инде нәрсә инде? Караганда ничек матур күрсәтәләр. Бер ягыннан ул мин уйлап торам, урысча әйтмешли, партия, правительство тырышкан. Партия, правительство дип әйтсәк тә була инде. Тырышканнар имеш, шул теге бай, нефть тапкан җирдәге Татарстанның тормышында яшәгән адәмнәр, бер бик бай, артык бай яшәмәгән Оренбур өлкәсенең көньяк корылыкта бераз шүллек дисә дә була, төбәгенә урнашып, шунда землянкалар килеп торып дип нитеп, нинди сәбәп инде менә. Минемчә менә шушы теге безнең җырлар, ул җырчылар, алар шуңа алар үз фикерләре нинди булган. Безнең туган илебез менә шушындый матур, китмәгез дип, күпме, әзме күпме халык вакытында Үзбәкстанга кайтты. Хатта мин Комсомольск правда укыган. Ничәнче еллар булды әллә, 80нче еллар ахырындамы, 90нчы еллар башында, 90нчы ел башларында хатта язган 25 миллион халыкта Үзбәкстаннан 1 миллион татар дигән. Күрдегезме? 4% татар. Чөнки бик күп татар вакытында. Аны мине сөйләделәр, мин аерым теләсәгез сөйлим, аны менә төстүбә, ягъни Соллица сөйләгәннәр, миңа туганнар. Ата-бабаларын вакытында репрессияга эләккән ди, шуңа күрә шул сәбәпле ди, алар күбесе балалары, хатыннары, кызлары, малайлары Үзбәкстан ягына качкан ди вакытында ди. Шул бит менә безнең төстүбә, ягъни Соллица, Ташкент дигән район. Чөнки туганнары килгәннәр сатуга, менә ошо якка Ташкент дип атаганнар инде шул районны. Минемчә үзбәк булай килгәнме юкмы? Ну кемдер инде татар ханыманда үзбәктә кияүгә булса, кызыл кияүдә булса, бәлки алар да килгәндер. Күбесенчә, минемчә, күбесе шул теге татарлар килгән сәүдәшләргә, туган якларына, туганнарны күрергә, аннан Үзбәкстаннан шул җимешләр алып килеп, шунда сатып, шуның белән шөгыльләнеп торганнар инде алар. Минемчә, шул сәбәпле Ташкент дип атаганнар. Минемчә, ул татар бик, ул сәүдәгәр халык бит ул. Без якта ул спекулянт дип инде тырышканнар татарны ничектер кимсетергә, спекулянт дип ул вакытта. Урта Азиядан килгән адәмнәр, алар сәүдә иткәннәр, бер каршы бер сүз әйтмәгәннәр, алар шуңа күрә саклап калганнар сәләтләрен, хәзердә уңышлыгына шулай килеп сатып яталар. Безне татар шөгыльләнә башласа да, инде кайсы кызганычка каршы мин игътибар итәм, күзгә ташлана шунысы. Андый элекке заманнан килгән, нәселдән килгән буыннардан, нәселдән килгән буыннан буынга килгән татар теге сәләтле сәүдәгәрләрне күрмим араларында. Яңа туган сәүдәгәрләр бар, яңа туган сәүдәгәр, алар инде кызганычка каршы акча беренче урында. Алар элекке теге слово купеческий дигән, мәсәлән, урыста әйткән шуны шикелле сәүдәгәрләрнең яхшы яклары, яхшы сыйфатларын бик шуны сыйфатлары күзгә кайсы вакытта кызганычка каршы ташланмый. Менә шул белән тамамлыйсым килә. Кызыксынсагыз аерым сөйләрмен. Шул теге төстүбә, ягъни шунда безнең татарлар хакында, ничек алар Үзбәкстанга китеп вакытында урнашкан, нинди авыр хәлдә яшәгәннәр алар, ата-бабаларын, хатта менә берсе әнисен, әтисен озатырга киткән, теге Себергә имешнигә, каторга, СССР чорында 30нчы елларда аны да утыртып алып киткәннәр бер юлы. Менә шундый хәл булган инде татарда, шундый хәлдә яшәгәннәр. Шуңа күрә Үзбәкстан, Урта Азияга күчкәннәр күбесе. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән